Күгәрсен районының Карагыпсак ырыуы халкы яшәгән Бәләкәй Абыз Ерекле авылынан бынан 2 буат самаһы элек Үрге һәм Түбәнгеһад авылдары бүленеп сыга. Һәм ата-бабаларыннан мирас асаба ерҙәргә урынлаша. Был ваҡиғалар архив материалында күренә. Үрге һәм Түбәнгеһад авылдары халкы Түбәнгеһад авылында шәжәрә байрамына йыйылды. Мусин, Искәндәров, Вәлитов фамилиялы аралар бер тамырҙан 18-нче быуат башында яшәгән Муса Ғәлишиндың тоҡомдары булыуы рәсми шәжәрәләр менән раҫланды. Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм ҡунаҡтар, ауылдаштар, дуҫтар, ырыуҙаштар. Ауылға ҡот биреп, уны һаҡлаусылар, төҙөкләндереп, уны үҫтереүселәр. Барығыҙға ла ялҡынлы, ҡайнар сәләм! Бөгөн гүзәл Башҡортостаныбыҙҙың Күгәрсен ерендә, Түбәнгеһад ауылында оло байрам, шәжәрә байрамы дауам итә. Ауылыбыҙ беҙҙең Түбәнгеһад, һаҙ буйҙары тулып уйнай ҡаҙ. Тыуған ауыл, беҙҙең йәшлек иле, бында ғүмер үтмәй, бында гел яҙ. Урамҡайы яҡты йәшел сирәм, бында алтын баласағым күрәм. Үҫкәс данлы ҡыҙ һәм улдары, Түбән һаҙҙың башы юғары. Тыуған ер тупрағының ҡара икмәген ашап, шишмәләренең татлы тәмен тойоп, шифалы һауаһын һулап үткән ауылдаштарыбыҙ ҡайтҡан. Бөгөн беҙҙең ҡыуанысты уртаҡлашырға шулай уҡ төрлө төбәктәрҙән ҡунаҡтар йыйылған. Оло байрам бөгөн беҙҙә, ырыуҙаштар йыйыла. Ата-бабалар мираҫы шәжәрә байрамына. Ир хәлдәрен белегеҙ, тыуғандарҙы белегеҙ. Китмәһен ырыу ағасы, тырыһыуҙар һибегеҙ. Һаумыһығыҙ, ауылдаштар, ҡан ҡәрҙәштәр, имандаштар, ҡайнар сәләм, рухташтар, фекерҙәштәр, серҙәштәр, ҡайнар сәләм, ерҙәштәр. Нисә йылдар осрашманыҡ, яҡын дуҫтар, бауырҙаштар, насип булғас, ҡоштай елеп, килгәнһегеҙ ауылдаштар. Шәжәрә байрамы, байрам, эштәр уңғанда ғына, ырыу ағасы ҡоромай, беҙ йәштәр булғанда ғына. Шәжәрә ул бейек, изге йортоң, тейешһең һин уға ҡайтырға. Унда һине туғаның да, ер дә, йән дә, ҡан да тейеш тартырға. Тыуған ерем, ғәзиз ерем, тәүге аяҡ баҫҡан ерем, намыҫына тап төшөрмәй, йәшә тип әйткән ерем. Бала саҡтың хәтирәһен һаҡлаусы һин, туған ерем. Бар белгәнең тик изгелек, рәхмәт һиңә, тыуған ерем. Ауылдашың, дуҫың, танышыңды һаумыһығыҙ тиеп ҡаршыла. Ошо һүҙҙән кәйеф күтәрелә, ошо һүҙҙән ниәт яҡшыра. Рәхим итегеҙ, тыуғандар, шәжәрә байрамына. Хөрмәтле ауылдаштар, ҡәҙерле ҡунаҡтар, дуҫтар, шәжәрә байрамдары сикһеҙ әһәмиәтле сараларҙың береһе. Улар үткәненә күҙ һалырға, тарихты аңларға, белергә, хатта киләсәкте күҙ алларға ярҙам итә. Башҡорттар ҙур һәм бик бай тарихлы халыҡ. Һуңғы осорҙа халҡыбыҙҙың тарихына ҡыҙыҡһыныу артты. Уның милли даңы яңынан уяна башланы. Бөгөн күп кешеләр ғаиләһенең, иленең, ауылының тарихын белергә ынтыла. Шәжәрәне ҡарап үттегеҙ бит инде. Бөтәбеҙ ҙә туғандар мында. Һәр ваҡыт иҫкә алып, үҙебеҙҙең ата-әсәләрҙе, туғандарҙы хөрмәт итеп, һәр ваҡыт бергә, матур итеп йәшәргә мин теләйем. Хөрмәтле иптәштәр, Түбәнгеһад ауылында шәжәрә байрамын әҙерләнеү барышында төҙөкләнеү буйынса ифрат ҙур эштәр башҡарылды. Улар бына беҙҙең ауыл советы депутаты Искәндәров Илдар Ғүмәр улы, уның ҡустылары бына Юнир, уның бит инде һеҙ шәжәрәне күрҙегеҙ, ул ауылдың киләсәге, уның 4 малайы бар бына. Яңыраҡ ҡына аҙаҡҡыһы булды бына. Әле аҙаҡҡыһы булмай ти, әле уңай иткелер әле.
Шуныһы куанычлы безнең авыл арта, менә ул яңгырак кына, яңгы менә президенттың программаһы буенча уга яңгы трактор бирдек, МТЗ 80 икән. Уны күрмәдегез инде, ул урамга чыгарып утыртманы. Менә фирма төзеп ята, мини фирма, шундай тырыш егет. Искандаровтар менә нидә фирдатты күрдегез. Марат улы, Марат агай иртә китте инде. Ул менә Үзбәкстандан кайтып, малайы сәнгать училищеһын битеп, менә Әхмәт Гәрәевтә шундай матур итеп урайда уйнай. Ул әле нигә Үзбәкстандан кайткач башкортча бер һүз дә белмәй ине, бүген шундай матур итеп ел башкарды, урайда уйнады. Шуныһы куанычлы. Шулай ук менә безнең ошо башлангыч мәктәптең укытучысы Рәмзия Сөләйман кызы был эштә бик актив оештыручы булып торды. Шулай ук менә хөрмәтле иптәшләр, күрдегез, безнең ата-бабалар яткан жерде зияратты. Уны төзекләндерүдә бик зур эш башкарды безнең Федоров Валерий Григорьевич дигән. Ул бүген бездә кунакта. Әйдәгез, шуныла хөрмәт итеп, күмәкләп кул сабайык. Ул башкарды. Ул Башкортстанның гастаданга төзүчеһе. Шулай ук юл төзү идаралыгы начальнигы Янбатов Ренат Фарих улы, Ургахат, Максут мәктәптәре укучылары, Үдәк район дәваханаһы Ибрагимов Ренат Гафур улы, безнең Кудайында Түбәнге Һырларның Халитов Рауф Мәҗит улы зур ярдәм күрсәттеләр улар барыгылар. Дөйем алганда бөтә авыл халкы тәртип урнаштыруга бердәм тотынды. Ваитовтар, Мусиндар бергәләшеп ошо матур байрамды үткәрә. Барыгызды ла ошында булган кунактарды, тугандарды ыссын күңелдән ошо шәҗәрә байрамы менән ихлас күңелдән кайнар котлайым. Киләсәктә дә халкыбызның ыру агасы корымаһын, шәҗәрә тирәге үзенең яшь буынын, яшел япрактары менән безнең тормышты, безнең тарихты зурлап торсын. Балаларыбыз үз тамырларын белеп үссен дигән теләктә калам. Барыгызга ла исән һаулык, шатлык, куанычлар, йортларыгызда именлек һәм муллык теләйм. Хөрмәтле авылдашлар, шәҗәрә байрамы мүбәрәк булсын. Рәхмәт. Байрамына барыгызга. Эй, Түбәнге халкы, ишеткем килә тавышыңды, саф, яшь, өметле өнеңде, күргем килә бәхетле аяз көнеңде. Минең ошо һорауыма җавап бирерлек хәлегез бармы, ырыудаштар? Безнең аманат тирмән ташы кеүек ашалып, тузып, кыйралып бетмәдеме? Һинең хәтерең иләк кеүек түгелме? Беләгезме мине? Худайдан бүләк булып, ожмах мыйышындай ошо йөрегезне һаклагыз, иркен яшәйһегезме? Шәҗәрәмдең тамыр тармактары һәммәгез дә бындамы? Тавыш бирегез. Дәррәү! Муса, Искәндәр, Вәли, һез кайда корбаштары? Күтәрелегез монда. Ай, афарин егетләр, һаумыгыз. Әле Искәндәр кустым. Ыру ара хәлегезне халыкка җиткер әле. Һәммәгез кадерле тугандар, рәхмәт сезгә бөтегез килгән өчен бу безнең зур байрамга. Котлайбыз сезне шәҗәрә байрамы менән. Исәнлек, һаулык, узын гомер сезгә теләйбез. Бүген безнең шәҗәрә байрамына йыелды күп тугандар. Ана бөтерлек түгел, ул кирәкмәй дә. Бөтәһе монда рәхмәт сезгә. Иң тәүдә котлайбыз безнең улы Фатима инәйде. Уга 9 яшь. Сәламләйбез. Шулай ук сәламләйбез безнең кискәйләрне. Улар игрәк. Ислам менән Әминә. Минем бәләкәй улым Наил. Афарин Искәндәровлар. Яша Түбәнге Һәм, Сәскән, oğlum.
Hay afarin ир егеттер. Муса, үзеңдең ыруыңдың хәле турында җиткер халыкка. Мин кырбашы буларак җавап бирәм ыру башына. Йыелганбыз мусимдар нәселеннән шәҗәрәбезнең байрамына. Иң улыгы булыр безнең Әмир агай, Нәсих, Сәгыйд һәм Халид агай. Барыһын да оештырып әйдәп йөрүче хөрмәтле Фәрит агай. Авыл нигезен хаклап, нәсел ебен ялгап, яшәүчеләр булар 5 гаилә. Туган ерен һагынып һәм ашкынып кайтучылар 20 гаилә. Иң улы агайга булһа 72, иң кече малайга 9 ай. Шулай булгач инде Аллага шөкер, безнең нәсел әле корымай. Hay afarin. Кадерле Валид, тугандарым, кордаштарым, авылдаштарым, түбәнге хаз авылдагы барлык шунда яшәгән тугандарым. Барыгызды ла Валитовтар шәҗәрәһе исеменнән кайнар котлайм. Барыгызга ла исәнлек, һаулык, бәхет, балаларыгыздың изгелеген күрергә. Амин, Ходай ярды. Байрам белән барыгызды ла. Бүгенге көндә ошо авылга, түбәнге хаз авылына, безнең Валитовтар 60-ка якын бер тугандар йыелганбыз. Шуларның иң өлкәндәре Әхмәт Ямил агайга 80 яшь. Әмин апайым утыра. Әмин апайым да бик өлкән. Иң яшь Раил кусты. Валитовка бүген 1 яшь ул да монда. Байрам белән барыгызды ла кайнар котлайм. Ошо байрамды оештырган җитәкчеләргә, авылдашларыма бик зур рәхмәтемне белдерәм килә. Үземнең исемдән, үземнең тугандарым Валитовтар исеменнән зур рәхмәт сезгә. Без барыбыз да тугандар, Искәндәровтар, Мусин агайлар. Бер туган булып гомер буена ошо авылда яшәдек. Фамилиябыз төрле булһа, без бер тамырдан барыбыз да. Барыгызны ла котлайм, бәхет теләйм барыгызга. Рәхмәт. Hay afarin. Минән һезгә аманат шу. Ыруыгыздың тамырдарын онытмагыз. Туган төягезне һәр вакыт исегездә тотыгыз. Тугандарыгызны күрегез, осрашыгыз, бәхетле яшәгез. Һәм онытмагыз, илегез Рәсәй, ватаныгыз Башкортстан, ыруыгыз Кыпсак, тамгагыз Ыргак, һавыгыз Хаз, кошыгыз Бүркет, Ораныгыз Туксаба! Һау булыгыз! Шәҗәрә гарап һүзе бит инде. Агас дигән һүз инде. Арада словно дерево рус әйткәндә. Нәсел агасы. Электән бик борындан башкортлар яла башлаганнар бит. Шәҗәрәнең төрле формасы бар. Кайберләре төрки ирләрдә генә исемләрен харап кына тезеп алып киткәннәр. Исемләр генә тезелеп киткән булган. Шундай шәҗәрәләр булган форма. Кайберләре бит агас форма дип алган инде. Агасның олоны, төй ботаклары, улы кем булган, онан кем туган. Шан кайбер шәҗәрәләрдә бит инде аны инде зур вакыйгалар язылган. Әйтәйек, шәҗәрә төзелеп килгәндә, шан бана берәй кешеләр тукталган икән ди. Ул кеше шунысы яшендә әйтәйек берәй зур берәй дәрелештә, хугышта, кайдар походта, нидә катнашкан кеше булган булса, ул как личность, ул кешене весь полностью шул вакыйганы шул нигә керткәннәр, шәҗәрәгә керткәннәр. Байыткан шәҗәрә. Ул шәҗәрә, ул просто как шәҗәрә булып барган, ул исәп булып бит инде. Но шул кешене ул обязательно шул бер вакыйганы сагылдырып тулыгынча әйткән бит. Шулай булгач, ул фәнни яктан, тарихи яктан бит инде ул зур һәйбәт. Ел язма һәйбәт, ул точно даталар белән, нидә, инде менә бүтән нәмәләр белән сагыштырып карап, уже әйтергә була бит. Ул действительно шул вакыйгалар булган икән, потому что менә монда язылган дип бит. Шәҗәрәнең нимәсен әйткәннәр, кулланганнар ишетә тагыла. Әгәр менә батша тарафынан, батша ягынан берәй төрле бәхәс, берәй низак, берәй бәхәс нәмә килеп сыга икән, җир өчен. Элек бит җир бүлешү, асабалык, диләр вакыты булган бит инде. Килеп сыга икән, әгәр мине кысалар икән, мин ул җиргә претендент әйтмәйм дип,